Лейзер, был билдәһез солдат һәйкәле. Билдәһезме ошо бакыр кеше? Билдәһезме хәтер? Әйт әле. Атакага күтәрелдек бергә. Йыга хукты әҗәл бер мәлде. Вакытлыса янә терелдем мин. Ул мәңгелек ханга әйләнде. Каршыгында түтәл гөлдәр, изге ялкын булып яналар. Баш өстендә таңдан коштар сайрый. Эргәһендә уйнай балалар. Артында уның сал бер катын, ил инәһе, улдыр мөгаен. Нисәмә ел инде өнһез илай, халкын ташка терәп моңлайын. Еңү, кояш балкый бер битендә моңху ай һаман. Бер күзендән шатлык нуры һибелә, бер күзендән әсе яшь тама.